Беләсезме, әлеге тапшыруның төгәл генә рамкалары юк. Без сезгә бәлкем алга таба төрле башка кызыклырак хәлләрдә тәкъдим итәрбез. Бәлкем әңгәмәләр дә булыр, ләкин хәзерге вакытта урамда пычрак, анда йөрисе килми. Шуның өчен бу атнада да без сезгә җырчыларның, фотограф һәм видеографларның Instagramга урнаштырган кызыклы фотографиялар белән уртаклашырбыз. Барчагызга да зур сәлам, зур баян тапшыруы. Киттек. 6-нчы урында безнең фотограф Казан егете Рәфис Гайнанов. Рәфис сатып алган үзенә Audi A6. Халык әйтмешли, нафоткал. Әлеге фотографияны күргәннән соң күп кенә җырчылар, шулай ук алып баручылар үзләренең һөнәрләрен ташлап, сатып алганнар үзләренә фотоаппаратлар. Бишенче урында безнең диджей Тахир Салихов. Егетләр Илназ Гариповның туган көнен мунчада җыелып юганнар. Чөнки әлеге бәйрәмне тирләп яхшылап ышкы гына юып бетерә торган түгел. Барлыгы 12 егет, кадрда 11 берсе төшерә. Димәк, әлеге фотографияны атарга мөмкин елның 12 ае дип. Әлбәттә, фотографияга төшергән егет бу безнең ноябрь, чөнки аның эше бик тыгыз, шуның өчен ул кадрга эләкмәгән. Калган егетләрнең елның кайсы ае икәнен тәгаен генә әйтеп бетереп булмаса да, уң яктагы Илфак Шигаповка карап, елның оннан башланганын чамаларга була. Чөнки күп кенә иратлар яңа елдан соң гыйнварның беренче көннәрендә нәкъ менә шулай күренә. 4-нче урында безнең Руслан Галимуллин. Руслан әле күптән түгел 4 ноябрь көнне үзенең туган көнен билгеләп үтте. Шуның өчен Руслан, без сине чын күңелдән котлыйбыз. Һәм шул хөрмәткә Руслан урнаштырган менә мондый фотография. Һәм астына әлеге шигырь юлларын язып куйган. Бир син миңа язмыш, барсын да бир. Көндез кояш, төндә айын бир. Бурма-бурма барыр юлымны бир. Кайгырга кара кайгымны бир. Шатланырга якты шатлык бир. Иң яраткан авыр эшемне бир. Һәм эшемә карап кашык бир. Җылы язлар, усал кышлар бир. Кышлардан да усал дуслар бир. Дусларымның кадерен белер өчен, гомер буе янып көяр өчен мәхәббәт бир. Бүген бирә алмасаң иртәгә бир, көтәрмен. Тик берсен дә ярым-ярым бирмә. Бөтенләйгә бирсин, бөтенен. Һәм язмыш Русланны ишеткән хөрмәтле дуслар. Игътибар итегез аның кулына. Ул аңа төп төгәл 250 сум акча биргән. 3-нче урында видеограф Илдус Салаватуллин. Илдус һәр вакыт үзенең үзенчәлекле креатив видеолар белән башкалардан аерылып торды. Әле дә ул туйларны ишек глазогыннан төшерә башлаган. Ишек әлбәттә күтәреп йөрергә бик авыр, ләкин видеолар һәм фотографиялар шуңа торырлык. 2-нче урында безнең Балташ абзые, диджей, аранжировщик, баянист Фәнил Аубакиров. Белгәнегезчә, Фәнил туйларда алып баручы җырчы Альбина Даминова белән эшләргә ярата. Һәм Instagramга аның белән төшкән күп кенә фотографияларын урнаштырырга ярата. Карыйбыз дуслар фотографияларны. Монса Альбина түгел. Әлеге тапшыру чыкканнан соң безгә күп кенә артистлар яза башлады. Араларында беренче урында булыр өчен акча тәкъдим итүчеләр дә юк түгел. Ләкин безне 50-100 сум белән генә сатып алып булмый. Шуның өчен бу атнада минем телефоныма 120 сум 50 тиен акча салган Илнар Миначев беренче урында. Карыйбыз дуслар. Әйбәт фотографиялар. Алга табыда Илнар синнән матур фотографиялар көтеп калабыз. Шуның белән шул дуслар. Әгәр дә сезнең дә безнең тапшыруның герое буласыгыз килә икән, үзегезнең кызыклы фотографияларны, видеоларны зур баян хэштеги белән Instagramга һәм ВКонтакте шелтәренә урнаштыра аласыз. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.